Халык сынамышларына ышансаң, кышның беренче көннәрендә каргалар күрсәң, димәк, кыш җылы киләчәк. Әгәр дә студиядә Филүс Кахиров тавышы ишетсәң, димәк, тәмле көрәштә кунакта бүген Филүс Кахиров булачак. Сәлам, дуслар! ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыру һәм бүген Филүс үзе генә түгел, ә тормыш чәчәге белән. Хатыны белән, хәләл җефете белән, үзенең продюсеры белән, ярдәмчесе белән, киңәшчесе белән һәм инде ике улының әнисе белән бергә килгән. Каршы алыгыз. Кафировлар гаиләсе бездә кунакта. Эльвира, Филүс. Сәлам, сәлам. Кафировлар, сәлам, сәлам. Менә менә ниһаять, ниһаять, синдә күрер көннәр булды. Алайса Филүс килә дә килеп килә. җиттем. Ие, алайса үзе килә дә үзе килә. Ну, һәр килгәндә сине мактый инде. Менә минем, минем хатыным, минем Эльмира. Ай, ярты сәгать гел сине сөйли. Бик яхшы кеше ул. Сине генә мактап тора ди. Я. Шундай мин дә. Аллага шөкер. Беренче сорау. Гаиләдә кайсыгыз күбрәк пешерә? Филүс пешерәме? Пешерә. Ә? Пешерә? Бик күп пешерә, бик тәмле пешерә. Чынна. Ул шулай дип әйтәм дә. Миннән Хәтта бөтен килгән җырчылар, артистлар пешерә белмиләр. Күбесе менә 80 проценты юк инде менә теге. Йомырка чын. Йомырка кыздыра беләбез диләр, теге пилмән, яисә шашлык, машлык пешерә беләләр, ә өйдә бик сирәк. Филүс экспериментлар ясарга ярата. Теге нәрсәгәдер. Неужели карбыз эченә ит салып кыздыра? Теге духовкага тыгып. Андыйны эшләгән юк. Юк, менә мин беренчедән теге артык мактаганны яратмыйм. Менә сәхнәгә чыгар алдында да шулай бит. Әгәр дә синең бөтен регалияләреңне күтәреп, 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 әле түләп торасың. Теге хәзер чыгып Хәзер шушы булдымыни инде сезнең дип җырчыгыз дигән кебек. Монда да хәзер теге бик артык мактап ташладың да. Ансы кич белән әйтәм, шулай дип әйтерсең дигәннәрне җиткерде инде. Ярар. Безнең тапшыруыбызның бар кагыйдәләре. Элегрәк ул без теге каршы якка бастырып бер-берсен көрәштерә дирек. Катнашучыларын дип әйтик. Хәзер инде сез бер командада. Сез байда бер команда. Ничә ел бер командада инде сез? Бер 15 ел бармы әле? Бар инде. Безнең хәзер счетласаң 19 ел була. Танышкангадыр ул. Ансы менә йөри башлаганга инде. 19, ә өйләнешкәнгә? 10 ел була 5 январьда. Ну, инде теге бер пот тоз ашагансыз инде. Ну, никахыбызга 10 ел бар инде, 1 сентябрьдә. Шуңа күрә ансы мөһимрәк тә әле. Димәк, бер команда булып оешкансыздыр дип уйлыйм. Биреләчәк монда ике төрле ризык пешерер өчен ризыклар җыелмасы. Русча сатып. Продуктлар дип атала инде ул. Ашамлыклар. Сез әйе, ашамлыклар карыйсыз да болай иттереп тек. Икесенең берсен сайлыйсыз башта. Сайлагач, аннан соң кемгәдер шалтыратып, әле ярдәм сорый аласыз анда. Әнигә, әтигә, әбигә, Звонок другу дип атала. Әйе, әйе, менә шундыйрак опция бар. Быелдан гына керде әле ул. Быелдан гына керде. Ә 50 на 50 юкмы? Яртысын пешерергә, яртысын пешереп. Яртысын шикелле шыпшарга. Бүген кертергә була. Экспериментлар ясыйга. Йо, 50-гә 50, 50-сен хатыным пешерә, 50-сен син пешерәсең, яме? Все, килештек. Аннан соң тапшыру ахырында сез ясаган, пешергән ризыкны минем әле фотосы да булачак бит аның. Без беренче булып ашап карыйбыз, әйе? Йо, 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 ашап карамыйсыз. Сез Юк, син ашасаң була, но Филүс халыкка кирәк әле. Әйбәт. Филүс син әйткән бит кичә менә. 500 сум җибәрде шул дисәң. Менә күрсәтәбез дә фотографияне. Әгәр дә фотографиядә кебек туры килсә, тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан әлеге коймак пешерә торган, белен пешерә торган таба сезгә бүләккә була. Зурагы юк инде, зурагы. Бар, бар, зурагы да бар. Бар. Пешерүегезгә карап. Бу да шулайдыр инде. Экспериментларга. Юк икән, таба монда кала. Сезгә теге рәхмәт әйтәбез дә килүегезгә. Шулай саубуллашабыз. Тапшыру ахырында монысы. Ә хәзер башларга кирәк. Әзерме? Әзер. Әзер. Җиңнәрен сыгынабызмы? Әйдәгез. Зур эшләр башкара торган кешеләр. Филүс, Эльмира, менә, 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 менә бу ризыклар, менә шулар инде алар. Менә болар йөзегездә аптырау хис. Мондый нәрсә пешермим мин. Юк, менә мондыйларның нәрсәсен генә син пешерәсең? Дөге пешерәсеңдер инде. Әйе. Дөге. Җайлы. Аны менә бу бер ризык балык. Аңа гречка белән дөгене пешерергә намного сложнее, чем берәр Берәр бәлеш. Берәр бәлеш. Мин мин яратам ит бәрәңге белән нәрсәдер кыландырган ит. Нидә кәстрүлдә инде? Кәстрүлдә дә, табада да. Әйе, табада. Анда да монда. Но хәзер нәрсә бар, шуның белән булган күренеп тора. Шуның белән студентлар мешает табада, ит, бәрәңге, ит, бәрәңге. Әйе, менә монысы бер ризык әзерләп була болардан. Миңа үземдә, мин үземдә аптырап калдым. Груша, чикләвек. Менә бу инде катлы камыр. Катлы камыр, монысы э, не? Сливочный. Эремчек. Әйе. Әмма монысы сыр. Әйе, сыр. Сыр, сыр. Һәм еще май. Ну, майны кулланып була икесендә дә. Монда балык, э, дөге, бу мәк, укроп, бу тәмләткечтер инде, шулай ук. Син творожный сыр дәрмәле аны. Мгм. Һәм маги. Эремчек. Әйе. Былай Тәмләткеч. Мин Әйдә. камыр ризыгы белән, мәсәлән, мин э, гомумән Дус түгел. дус түгел. Ярар. Димәк, аны Без менә монысын монысын сайлыйбыз. Ярар, монысыннан нәрсә? Ә менә Камырлы мондый әйбер без балык вообще бик пешермибез, яратам мин. потому что Филүскә ул бик килешми. Шуңа күрә еще безнең э, не, духовка начар эшли. А, а гастрольләрдә камыр ризыгы ашый. Күргәне бар аның. Әйдә, менә монысын калдырабыз. Әйе. Монысын монысын киләсе юлы. Ярар, ярар. Грушасын күчтәнәчкә биреп җибәрбез. Әйе, нишлибез? Менә кәстрүл, Кукмара кәстрүле, Кукмара табасы. Ну, менә рисны, рисны менә монда пешерергә кирәк инде. Пешерәбез. Айман. Мин кушам. Пешереп алабыз, ярар. Мин дә шулай Әй, салып куябыз. Әйдә. Димәк, без монысын сөйлибез. Шулай бит? Менә монысын сөйлибез. Ә, әйдәгез, берәр кешегә мин хәтта ут кабызып та куйдым инде кәстрүлне. Кемгә дә булса шалтыратабыз. Шалтыратырга кирәк дип уйлыйм. Кемгә шалтыратып Дөресен була? әйткәндә, ни өчен мин мәк белән шулай ук пешергәнем юк. Кайда ничек кулланалар? Минем дә. Шуңа күрә рәхәтрәк булып китмәдеме? Безнең остабикәбез. Әйе, безнең, безнең күршебез, күршебез. Иҗатташ дустыбыз Зәмирәгә шалтыратабыз. Әйдәгез. Якташыбыз да. Ул белергә тиештер моны. Кем Якташыбыз дигәч, э, Эльмира, Башкортстан э, Республикасының Октябрьский шәһәреннән Филис Кахиров. Кайда шул якларда? Бүздәк районыннан. Бүздәк районыннан. Сез укыганда таныштыгыз инде, анда музучилище бар бит. Мин беләм. Октябрьский. Бер елны укырга кердек. кердек. Бер елны Син шалтырата тор, шул. Кара, громкийга куй, яме теге, громкийга куй. Шалтырата тор, без сөйләшәбез бит әле. Бер елны укырга кердегез, бер группада укыдыгыз, бер потоктан. Бер елны укырга кердек, но мине сразу икенче курска алдылар. Күрдеңме? Аның музыкаль мәктәбе бар, минем мин авылдан, миндә мәктәп булмады. Сразу икенче курска. Син бар. Сау, хәйле. Алло. Замира, сәлам. Сәлам, сәлам. Э, кара әле, без хәзер тәмле көрәш тапшыруында. Әйе. Э, һәм менә э, Замира, сәлам, монда миндә бар, Булат Бәйрәмов. Булат Бәйрәмов та монда. Сәлам, сәлам, Булат. Сәлам. Хәзер менә безнең шундый монда Бик сложный задача. Әйе. Без хәзер сайладык, нәрсә пешерергә мәсәлән, әйме? Безгә менә бирделәр дә менә шундый, шундый, шундый продукция дигәндәй. Монда мәк тә бар. Монда рис та бар. Монда укроп бар, творожный сыр бар. Балыгын әйт. Һәм балык бар, балык э, э, слабо соленый семга. Менә шушыларны кушып нәрсәдер эшләргә кирәк. Ага. Ага. Так, ну можно сделать рулет. Так. Можно сделать рулет. То есть э, творог, мак и укроп вы можете перемешать, слабосоленый там, и делаете ленточку и сворачиваете начинка на... Ә, рисны башта рисны Рис пешерергә кирәк. Рисны можете как, э, как гарнир можно дать рисны. Ай. Потому что рис белән творогны лучше бутамас калай, тәмле булмый. Сез можете мак, укроп, э, мак, мак белән можете э, творогны бутарга, ә рис белән укропны. Әйме? Или же укроп, укроп можно прямо на украшение. Аны турамыйча да була. Можно аның белән бизәргә була. Вот. Получается, получается у вас не фаршированные э, рулетики э, семги, да, фаршированные творогом. Не, э, на гарнир с рисом можно сделать. Рисны, например, шундый савытка салып, э, утрамбируете, да, потом савытны каплап чыгарасыз, чтобы рис такой не просто так лежал, а какой прям фигурка была бьется на Ну, ул безнең не теге пакетированный рис. Юк, ну, А, ярар. Пешергәч берәр кәсәме кечкенәрәк савытка саласыз да, форму придаете. А, точно. Бу Димәк, иң мөһиме булды менә бу балык эченә төрергә кирәк иде, әйеме? Әйе. Әйе. Все. Да. Булды, рәхмәт, Замирә. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Кич белән кереп чыгырбыз. Рәхмәт. Бәлеш пешерә. Без примерно шулай уйлаган идек та инде. Яхшы. Э, димәк, бер фикергә килдек. Хәзер э, без инде э, рулетик пешерә башлыйбыз. Я, шулай иттереп безнең инде кунакларыбыз пешерә башларга тиешләр, вакыт китте. Әллә ни эше дә авыр түгел кебек инде аның, әйме? Ну, матуррак итеп. Ну, шулай да теге матур итеп. Кем, э, кайсыгыз нәрсәгә тотына? Мира, син, син балык. Менә мин балыктан пешерә белүемнең менә бөтен ние шул инде. Укроп турый беләм мин. Суган турыйсыңдыр инде тагын. Шулай бит. Петрушка. Ярар, сез турый торыгыз, ә мин э, безнең тапшыруыбызның генераль партнеры турындагы сүзләремне дә әйтим әле. Тапшырыбызның генераль партнеры Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара сәүдә маркасы инде җәмәгать белүегезчә, ул вакыт белән сыналган савыт-саба үзебездә, Рәсәйдә, Кукмарада җитештерелә. Әлеге шәп заманча савыт-сабаларны сез интернет кибете аша да алырга мөмкинсез. Э, һәм аларның бар инде фирменный кибетләре Кукмарада. Һәм менә иң беренче Казанда ачылган кибетләр, аларның дүрт кибете бар Казанда, әйме? Сезгә бик якын урнашкан инде менә. Павлюхина урамы 114 әйе. Без анда барып йөрибез. Әйе, бу иң беренче кибетләре. Аннан соң ачылды Рихардзорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында бар кварталда яшәүчеләр өчен Мусина урамы 23Б һәм э, авиатөзелеш районында э, Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан Бәхетле кибетенең беренче катында менә керәсез дә менә шундый шәп табалар. Кәстрүлләр, казаннар, э, фатирда пешерер өчен э, нинди генә диаметрлы гына, нинди генә э, кирәк-яраклар өчен дип әйтик, коймак пешерер өчен аерым, шулпа пешерер өчен аерым, бәлеш пешерер өчен аерым табалар. Инде әгәр дә менә Филүс кебек оста пешекчеләр булса, урамда казанда пешерер өчен төрле-төрле литраждагы казаннары да бар. Мин үзем һәрвакыт шуннан бөтен казаннарны табаларны алабыз. Казандагы бөтен казан казаннарны син җыеп чыккан. Мин, мин, юк, мин менә беләсең, бүләккә менә дигән генә барасың. Бер кая дусларына, каядыр анда кемгә туган көнгә. Һай! Кердең, алдың, бүләк иттең. Әле гомер буе сиңа була. Гел шуны искә төшереп, пешергән саен. Ә, ничего, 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 килеп чыга. Так, Эльмира, әйдә, без хәзер Филүс белән сөйләшә башлаганчы, чөнки безнең аның белән сөйләшергә шулай сүзләребез күп, әйме? Син башта сөйлә әле безгә Филүсне менә. Нинди ир ул? Менә син дә аның 19 ел белгән кеше буларак. Әйе. Мин күрәм. Әйе. Юк, Хатын. Филүс ул вообще әйбәт кеше ул. Нинди әти ул? Ой, бик Балалар белән уйныймы? Уйный, балалар аны бик яраталар. Аны Ике малай кемнәр белми, алар ике Әйе. малай үстерә бирә бит Ходай кемгәдер малай. Так, Мөрәҗәгать итсәң була. Төпчегенә күпме дидегез әле? 5 яшь. 5 яшь, безнекенә 4. Карагыз, сез уйлагыз, яме, уйла, уйла. Уйлагыз, уйла. Әйтә, Кодалашмакчы буласыңмы? Китте, китте. Мин һәрберсенә шулай дип әйтәм. Бер өлкәдән булсаң әйбәт бит ул кодалар белән. Шулай. Әйе. Әйе, так. Бик яхшы әти балалар белән уйный. Балалар Бала бик белән ярата. Балаларны ярата, балалар аны ярата. Туганнан бирле балаларны виш карый. Биш. Виш карый. Күтләрен дә жуа, ашата. Эй, кил әле монда. Бик шәп кода булыр идең син. Оныклар булса теге уртак оныклар булса, әйе, сиңа дирем, кара бар әле. Юк кил әле. Ну, чыннан да бар бит андый ирләр, андый әйберләрне эшләмиләр. Менә мин. Син шундый. Өч кыз. Абау. Конечно, мин чәчкенә үрә белмим. Что син? Син дә молодец. Моны кушабыз. Филүсне мактыйбыз бүген Филүсне. Моны кушабызмы? Так. И буенча кадак кага беләме? Дрил белән эшли беләме? Аның өчен махсус кеше чакыртам. Бөтенесен белә. Эшләп эшләми генә. Вакыты гына җитеп бетми. Эш күп. То тегендә, то монда чаба, то концерт, то әллә нәрсә. Кайда чыгыш ясау. То тәмле Әллә көрәш. нәрсә дигәне нәрсә икән аның. То тәмле көрәш. Так. Шул. Ну, Ир буларак ярар менә игътибарлы, туган көннәрне онытмый. Онытмый. Туй көннәрендә чәчәк бүләк итәме? А? Сүзсез калды. Нәрсә ул? Сүзсез калды. Нәрсә әле улай? Нәрсә ишеттеңме? Нәрсә әле ул? Нәрсә әле ул чәчкә? Әйе, чәчәк. Бәлки маңа теге концертта күп чәчәкләр бүләк иттеләр дә Хатын, сиңа дип бирделәр дип кайтып. Әйе. Туган көнгә, туй көненә чәчәк сорама. Туган көнеңә ярты ел бар әле, менә. Мин сорамыйм да. Ул сорамый бит. Мин ничектер. Кечкенә генә матур гына бер бриллиант. Скромный хатын булган. Сорамаган балага бик аптырмыйлар. Так, скромный хатын. Үзең дә молодец икән. Ну, вообще, Филүснең миңа нәрсәсе ошый? Ничек җәлеп итте ул сине, Ира? Менә син икенче курска кергәнсең, ул беренче курста. Так, син укып бетердең дә көттең аны бер ел училищедан китмичә. Юк, мин Казанга киттем. Ә ул калды әле шунда укып. Калды. Җылап. Әйе, җылап китмә! Китмә, китмә! Аннан түзмәде инде, укып бетерде дә минем Чапты артымнан китте. Мин бит шуннан шуннан башлап Булат ни җырын җырлый башладым бит. Сандугач, сандугач, китмә, китмә, сандугач дип. Конечно, изначально. Баштан ул шулай иде бит ул, аны халык кына белми. Ә син үзең җырлыйсыңмы? Минме? Әйе. Уже юк. Аңлашылды. Филүс җырлатмый сине, димәк. Бүгеннән юк дигән. Ха? Гаиләдә бер җырчы булгач җитә. Бик җитәме? Бик бик җитә шул. Булат алай дип уйламый. Без бөтенләй башка очрак. Шулай, шулай. Шулай. Сез бит- Ярар, булды, алайса эшлисең инде. Булды. Филис турында әйтәсе сүзләрем беттеме? Мактый торган. Ул кич буе, көне буе Мактасыннар. Так, әйдәгез, Ярар, мине мин мактаудан әйтәм, туктатыгыз әле. сез тәрҗемә итегез. Әйдәгез, әйдә. Бик честный кеше. Гадел. Гадел. Человечный. Алды белми инде бу. Алды белми вообще. Алдаса күзеннән карасың. Алдама миңа. Шулай бит? Алдама күзеннән алдап булмый. Алдап карады. Бик кешелекле, человечный кешелекле. Кешелекле, воспитанный. Тәрбияле. Тәрбияле. Точно син туры. Юк. Гастрольләрдә андый түгел бит ул. Бүтән кеше белән яши бугай. Илмира гастрольләрдә андый түгел. Кайчандыр уйлыйбыз инде, ул әйбәтме, начармы аның өчен. Что ул әйтәләр бит, порой слишком человечный. Менә андый моментларда шалтырат әле син Эльмира, яме. Минем андый чагын күрәсе килә аның. Ой, без теге шаярабыз тагын, яме. Ни белән фәрештә белән ни менә теге шайтан белән икенче кеше сөйлисең кебек булды миңа бу. Ай. Әле шунда да теге үзен мактау белән килешкән кеше теге. Шулай. Шулай. Юк, син бит шулай әйтергә яратасың. И үзем. И үзем. Эй, үзе, а, шулай менә, менә, менә монсы, монсы дөреслеккә туры килә башлады кебек. Булат син мине бары теге шаяр, шаяра торган итеп күрәсең күбрәк. Ой, кызык, кызык сезнең белән. Шулай. Кызык, шулай. Теге. Эльмир, ярар, монысы аңлашылды. Булды, кара, ничек эшлибез әле монда? Мин онытып җибәрдем. Без моны монда салабызмы? Әйе. Бик тиз пешеп чыгачак. Тондыр әйдә, юк, ул бит пакет аша. Тондыр, тондыр. Пакет аша аңа күп керә. Салып бетер син аны. Точномы? Әйе, ул риска бер ни дә булмый. Берәрсе булмый. Менә нигә салдың инде аны сен? Мин салып бетермәскә дип әйттем. Тукта, тоз салабызмы ничек? Бу үзе тозлы булырга. А, ну бу. Калак белән әз генә кабып карыйк. Башта. Күп салма. Уже булды. Соң инде. Соңдыр шул соңдыр. Рисы аның шундыйдыр. Так. Маги! Тозлырак та булды. Ярар, пакет, пакет, пакет эчендә бит. Ярар, мин мин тозлы булганына бик игътибар итмим ансы. Аның өчен борчылмагыз. Аның өчен балларны киметмим. Ага. Так, ярар, аңлашылды. Инде син хәзер начинка эчлеген ясыйсың шулай бит. Ә без Филүс белән бал дигәннән сөйләшик әле. Синең җырчы һөнәрең турында түгел, чөнки без ул турыда бик күп сөйләштек синең белән. Сөйләшәбез синең башка һөнәрең турында. Жюри Яңа йолдыз проектының узган сезонында ул безнең наставник дип әйе, остаз, остаз, әйе, остаз остаз иде. Бу менә әле генә берничә, ну әйтик инде, берничә атна элек төгәлләнгән дип әйтик, Яңа йолдыз проектының жюри әгъзасы да идең син. Жюрида утырдың. Сөйлә, кайсысы авыррак булды менә? Наставник булумы? Аның булумы? Аның берсе дә берсе дә җиңел түгел инде. Икесе дә җаваплы эш. Анан теге кеше өчен дулкынлану. Мәсәлән, ул бит шул алар бит әле яшьләр. Алар өчен борчылу. Остаз буларак күпмедер өлешеңне кертәсең бит инде барыбер. Нәрсә нәрсәгә өйрәттең менә син үзеңне? Сәхнәдә тотышыңны, сәхнәдә нинди сәхнәгә ничек чыгарга, нинди уйлар белән чыгарга, ничек әзерләнергә. Бу бит инде бик мөһим әйбер. Ул бит настрой дигән әйбер. Настрой дигән әйбер, чөнки сәхнәгә чыгалар, чыгалар да үземнең шулай булганы бар. Әзерләнеп бетмәсәң, калтыранып, теге эшләр эшеңне эшләп бетерәлмичә, буталып, кая үзеңне кая куерга белмичә, ул бит инде чыгыш андый түгел, тамашачы бит ул артист чыккач, ул рәхәт рәхәт кичерергә тиеш. Менә Булат Бәйрәмов сәхнәгә чыккан кебек инде. Рәхмәт, рәхмәт. Булатны да мактап җибәрәйек. Конечно, конечно. И И үзе. Менә Так. Наставник булды, ха? Әйе. Жюри менә, Ә быел жюри. жюри Жюрида утырды. жюрида ул икенче төрле җаваплылык. Анда инде утырасың, шулай ук бит һәрбер катнашучының рәхәт итеп, бөтен якларында күрсәтердәй итеп чыгыш ясавын көтеп утырасың син. Шулай бит. Без бит аларны теге тәк җырлый алмаса ярар иде, балларын төшерсә төшерергә әйбәт булыр иде дип утырмыйбыз. Безгә киресенчә, яхшырак җырласын, яхшырак хис итсен үзен дип, шулай дип борчылып утырасың. Һәм жюрида, дөресен әйткәндә, утырырга яратмыйм да, кеше кешегә гомумән бәя бирергә яратмыйм мин. Димәк, кайсысы якынрак дигән сорау буласы иде. Остаз булу барыбер якынрак. Остаз, остаз, чөнки консерваториядә дә укытып алгач, мин әз генә тәҗрибәм бар. Тәҗрибә бар. Бәлки, бәлки шуңардан миңа җиңелрәк тору. Жюрида шулай ук тәҗрибә бар бер карасаң. Анда бит инде барыбер дию тәҗрибәң юк дип мин шикләнмим дә. Анда бит барыбер кемгәдер инде әйтергә кирәк. Кара әле менә бу җирем болайрак. Әйе. Бары кемдер күңеле төшә инде сүзләрдә. Төшергә мөмкин, аның күңеленә авыр булырга мөмкин. Аннан соң син шуның белән көне буе йөрисең. Эх, бәлки әйтмәскә генә иде инде бер әйбердә дип. Менә шуларны да. Син әйткән сүзләрең дәлил инде. Яхшы кеше күрдеңме? Вөҗдан газабы кичерә әле. И үзе. Вот лейтмотив бүген барачак. Шул. Я, нәрсә, әйе, уйлыйсың менә ул гомумән проектка килүчеләр турында безнең талантлы, өметле яшьләр бармы? Бар, бар, әлбәттә бар. Һәм барыбер йөрергә, әгәр дә синең хыялыңда бар икән артист булырга, син һәрвакыт хәрәкәттә булырга тиешсең. Үзең өчен ничек үземне күрәм мин, моның өчен нәрсәләр эшлим мин бу хыялыма ирешер өчен дип, әлбәттә, менә мондый кастингларда, конкурсларда бөтен җирдә катнашырга, үзеңне күрсәтергә, сине күреп алырга тиешләр. Менә җиңеп чыккан кызга гына бит инде, әйме, Фәридә Ибраһимова дигән кыз җиңеп чыкты. Быел, быелның сезоны җиңүчесе Фәридә Ибраһимова. Әйе, Фәридә Ибраһимова дигән кыз бит инде быел җиңеп чыкты Яңа йолдыз проектында һәм мәсәлән, аңа нинди уңайлы әйберләр Шартлар. тудыр, шартлар тудырдылар. Барс Медиа компаниясе Барс Медиа тарафыннан, әйе, җиңүчегә монда җиңүчегә санап монда, китик әле. Ел әйләнәсендә аның беренчедән аңа җыр яздыралар. Әмма Үзенең җыры булачак. Ул аның үзенең җыры булып калачак. Когда Хокуклар киләчәк, анда булачак. Хокуклар анда, мәсәлән, ел әйләнәсендә шушы җырны татар радиосыннан да ТМТВ каналында клип А та ТМТВ төшерәләр. булыр өчен әле клип төшерәләр. Клип төшерәләр һәм төрле тапшыруларга чакыралар. Бу бит инде яшь җырчы өчен зур старт. Зур старт, зур ярдәм әле. Концертлар, солянкалар башка дигәннән әйтергә кирәк, катнашачак иң мөһиме ел вакыйгасы татар җырында. Менә җәмәгать. Ә була ул 17 декабрь көнне. Шуңа күрә, шуңа күрә миңа калса бик файдалы ул, ну, гомумән бит инде, ничек диләр, яткан таш шомармый диләрме? Әйе, дөрес. Яткан таш астына су да акмый диләр. Әйе, яткан таш булып калырга түгел, ә инде үзеңнең хыялыңа ирешер өчен бик күп тырышырга да кирәк. Һәм әле ул старт старты белән була, үзең дә беләсең бит инде, конкурс конкурс белән. Ул бит иҗат юлы, ул тулысынча бөтен көннәрең, сәгатьләрең ул конкурс бит ул. Ул бит һәрвакыт кешенең, тамашачының күз уңында булып торырга кирәк сәхнәгә. Һәр чыгышың синең ул конкурс, ул һәрвакыт югары дәрәҗәгә ирешергә тырышырга кирәк. Шулай бит, һәрвакыт үзеңне югары сыйфатта итеп күрсәтергә кирәк. Шуңа күрә, шуңа күрә яшь башкаручыларга, яшь артистларга, яшьләргә гомумән әйтәсем килә, гел хәрәкәттә булыгыз, гел камиллеккә ирешергә тырышыгыз. Менә шулай. Менә шул ягын әйтергә онытканмын, Филүснең күп сөйли ул. Менә монысы иң мөһим аның сыйфаты. Бик кирәкле сыйфаты. Ну, матур сөйли. Ну, матур сөйли, сөйли. Ну, гастрольләрдә дә сөйли ул. Кем нәрсәгә оста инде? Так, җәмәгать, безнең хәзер реклама вакыты җитте. Аңарчы нәрсә эшләп безнең монда? Дөге пеште. Монда болар әзер, балык әзер, эчлек әзер. Һәм без нишлибез? Тирәбезме аларны? Тирәбез дә дөге белән дөгене алып, нәрсәдер эшләтәбез, димә. Менә нәрсә эшләткәннәрен рекламадан соң күрербез. Дуслар, ТНТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта Каһировлар гаиләсе. Почти тулы состав белән дип әйтергә була. Әти-әниләре монда, балалары бакчада һәм мәктәптә. Эштә, эштә, эштә. Я, безнең инде ризык әзер диярлек, шулай бит. Менә, ә нәрсә эшлибез? Алдагы адым нинди безнең? Ризык дип зурлап әйтсәң. Юк, нишләп, дөге булган җирдә Зур эшләдем мин, укроп турадым. Менә бу начинканы менә бу балыкка салып, рулетик. Төрәбез. Рулетик эшлибез. Әйдә берсен ясап күрсәт әлеме? Син берсен ясап күрсәт тә. Тукта әле, эшләгән юк әле үземнең. Эшләп кара син. Менә эшләп карыйм. Дуслары Замирә киңәш итте, шулай эшләргә кирәк дип. Карарбыз ахырдан дөрес булырмы, юкмы. Төрәбез дә. Төнлә дә колак бар инде. Сиңа ярдәм итәм менә шулай. Икәүләп эшләдек дигән булды. Карагыз әле, ой, карагыз әле. Болай түгелме соң? Йөрәкләр кушылды. Берәр җыр иде матур җыр. Ә юллар аерылмады. Уртага ярылды. Юк, мин Нормальный җыр җырлай мәхәббәт турында менә. Хатыныңа багышланган нинди соңгы җырың бар? Яратам шул, яратам шул җаным сине. Яратам дип әйтүләре бәхет инде. Син янымда, син җанымда, син йөрәктә. Яратам шул, яратам шул гомерлеккә. Бу җырны Эльмира сайладымы? Кем сайлап бирде бу җырны? Бу җырны юк, үзем сайладым. Э, әле клибын да матур итеп төшердек без аның гаилә белән. ТМТВ каналы аны күрсәтте дә әле. Менә җәмәгать. Карап барыгыз, бөтен яхшы шәп клипларны ТМТВ телеканалында. Я, э, сөйләшеп ала алмыйча, э, сөйләшмичә булдыра алмыйбыз Артур Хасанов турында. Ул киек каз юллары менә э, күпме генә миңа группалардан килмәде инде. Ничә группада бар? Группадашлар, классташлар, башка. Ә күз алдына китерү дә авыр. Ул ул беләсеңме? Ул җыр. Аның монысы җибәрә. Теге монысы, монысы, монысы. Шул аның һәрберсенә миңа җавап бирергә кирәк булган икән әле. Әле син нишләп миңа җавап бирмисең? Син үпкәләдең что ли миңа? Ул җырны җибәргәнгә. Әйе, әйе. Бу тарих ничек башланды? Э, димәк, э, Илеш Дүрт Әле алай тарих ничек башланды? Гомумән җырдан җырдан башланды. Җырдан башланды. Авторлары бит инде Гөлфия Шакирова сүзләре һәм Гүзәлия көе. Гүзәлия ул җырны җибәрде дә, мин беренче тыңлауда ук ошаттым. Хәтта кайда икәнен дә хәтерлим, эштә идем, мәҗлестә җырлап йөргәндә шунда чыктым да телефонны, аһа, тыңладым да. Ул башта шундый әкрен генә, салмак кына шундый бер җыр иде. Әйе. Киек каз юллары югары, югары исемең кабатлап саныймын йолдызларны. Шундый җыр иде. Шуннан соң ошаттым, әйтәм, бик матур гына. Марат Мухинга мин аны тапшырдым аранжировка язырга дип һәм ул әйтә әйдә без аны ди бу матур моңлы җыр олы буын күбрәк тыңлый торган җыр ә без аны эшлибез урта буында яшьләр дә һәм бала чагалар да тыңлардай шәп иттереп әй шундый менә шундый темп белән шундый стиль белән диде дә һәм миңа бер куплет вариант җибәрде менә тыңлап кара ничек килеп чыга дип Мин башта шикләндем. Мин там килешеп бетер микән, ни микән, болай ятыр микән, минем тавышка туры килер микән. Шуннан соң э, Эльмира тыңлады да, миңа ошый. Миңа менә шу, нәкъ шулай, менә менә шулай кирәк. Мин теләгәнчә. Әйе. Юк инде. Әйбәт булачак диде дә, э, Маратка инде Марат э, тиз генә бер елда эшләп бирде. Марат шулай бит. Я, я, беләм, беләм. Чынлап та озак булды, әйме? Юк инде, ул җыр белән озак булмады. Э, сентябрьдә биргән идем, июньдә эшләп бирде. Нормально, бер ел булмаган бит әле. Ләкин кызганычка каршы ул пандемия елы булды. Һәм ул җырга клип та төшерә алмадык, ничектер аерым бер э, игътибар җитеп бетмәде. Анасын концертларда җырладым, әкрен-әкрен генә барыбер ул җыр радиоларда да яңгырады. Һәм Барыбер әле эффекты юк иде ничектер. Барыбер җырны сора. Юк, мин сиңа болай дип әйтәм. Сабан туйларда э, җырлаганда э, гомер буе уйлап эх, берәр җырны, тагын шул җырны җырла әле, тагын шул җырны әле. Нинди генә э, салмак көйләрне, нинди генә яхшы җырларны җырламадым, ләкин тагын бер тагын бер тапкыр җырла әле дигәннәр юк иде. Менә Киек казларын 3-4 тапкыр җырлаталар иде Сабан туйларда. Шуңа күрә ничек инде Бу инде бу еллардагы, соңында әйтергә кирәк менә. Бу елның 2022 елның. Менә быел быелларны. Әйе, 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 Сабантуйлар бәйрәме. Аңа яңа сулыш өреп җибәрде инде Артур Хасанов. Беренче менә социаль челтәрләрдә җибәрделәр дә видеосын, карадым да. Безнең традиция бар бер, әгәр дә талантлы талантлы кешеләрне ишетәбез икән, күрәбез икән, аны тизрәк концертка чакырып, үзебезнең тамашачыларга да күрсәтәбез. Милләттәшләребезгә. Ул инде Артур Хасанов белән беренче генә очрак булмады. Ул аңа тиклем исеңдә булса менә шундый Рауль Гәрәев кебек, Эдуард Асапов, Азалия фамилиясен Ясфиевама. Точно Зиннәт түгел, беләм инде. Шундый очраклар булды һәм Артурны эзләргә тотындым. Тамашачыларга бик зур рәхмәт. Менә табып бирделәр. Табып бирделәр, таптым, шалтыратыштык, сөйләштек. Минем якташ булып чыкты Илеш районы Лаяшты авылыннан Дүртиледә мәдәният йортында эшләп йөргән икән. Мәдәният сарае дип әйтергә кирәк. Мәдәният, юк, мәдәният сарае да. Шунда эшләп йөри икән. Әле ул тавыш режиссеры булып эшләп икән. Мин әйтәм, Дүртөйленең мәдәният сараенда шундый тавыш режиссерлары, шундый талантлы булгач, аның җырчылары нинди микәннәр дип тә уйладым. Менә мөмкинчелек туды дип, әтисе белән әнисен чакырдым Уфага концертка. Алар әтисе, әнисе килде. Мин инде Артур Хасановның менә шушы видеосын сәхнәдә куйдым. Әтисе белән әнисенә рәхмәтләрне әйттем, чәчәкләрен тапшырдым. Рәхмәт шундый асыл ул үстереп биргәнегез өчен милләткә дип. Артурның да күңеле булды, әтисенең, әнисенең дә күңеле, тамашачыларның күңеле булды. Һәм Артур шалтыратты да, Филүс, кайда тагын концертың булачак? Мин әйтәм, 2 ноябрь көнне Казанда узачак Пирамида күңел ачу үзәгендә дидем. Минем туган көн көн иде әле ул. Һәм ул әйтә, мөмкинчелегем бар ди, әгәр дә хатлар язып, менә шушы мәшәкатьләрне эшләп чыксагыз, мин концертка килә алам дигән хәбәр минем өчен ул иң зур бүләк булгандыр инде ул. Монда җәмәгать кемнәр белми әйтеп узарга кирәк, ул вакытта Артур инде Казан Экспода, Пензада, Пенза өлкәсендә булган. Пенза шәһәрендә инде. Пенза шәһәрендә. Мобилизацияләнгән җегет әле нигә? Учебкада, учебкада. Учебкада. Шуңа күрә машинаны җибәрдек, алып килдек, Аллага шөкер. Һәм ул Казан тамашачысына чыгып, бергәләп без аның белән җырладык. Һәм андагы андагы эмоцияләр ул миндә, ул Артурда, ул тамашачыларда, бөтен командадагы, группадагы артистларның да барыбызның да менә, ну, ничек дип әйтәсең инде, менә теге күздән яшьләр агып чыга, ул теге бер төрле шатлык хисе дә, бер төрле куаныч та, бер төрле сагыш та шунда, көенеч тә, шуның барсы да булды. Шуңа күрә рәхмәт Артурга килгәне өчен, безнең тамашачыларны шулай шатландырганы өчен, Алла бирса инде. Мин аңа әйттем. Авторларга җыр өчен. Авторларга җыр өчен, әлбәттә. Һәм Артурга әйткән идем бит мин беренче шалтыратуда, мин әйтәм, сиңа өстәмә стимул, син, мин әйтәм, әйләнеп кайтып, шушы сәхнәләрдән җырчы буласың кеше, җырчы буласы кеше, тамашачы сине көтә дип. Ә, Ходай Тәгаләнең амин дигән чагына туры килгән дә, болай тиз булыр дип уйламаган идем. Менә ул бер ай дигәндә сәхнәдән җырладык та. Мин әйтәм, хәзер өстәмә стимул сиңа, инде исән-сау әйләнеп кайтып, гастрольләрдә бергә йөрергә насыйп итсен дип. Амин, амин, амин. Әле шунысын да әйтеп узыйк, әле күптән түгел генә Мәскәүдә булып узган Татар җыры фестивалендә дә Артур чыгыш ясады һәм инде анда да аны тамашачылар бик яхшы кабул иттеләр. Менә. Берүк, берүк исән-сау әйләнеп кайтсын, барлык егетләребез исән-сау әйләнеп кайтсыннар инде. Тыныч, матур тормышларда аяз күк йөзе булып, менә шундый матур яшәргә язсын. Яме. Һәр барчабызга да. Ярар, без сөйләшкән арада, сөйләшкән арада Эльмира инде безне көтте, көтте, көтте. Без сине онытмадык, онытмадык. Менә монда безнең эш тәмам, шулай бит? Дисәң дә була. Менә монысын Филүскә бирсәң дә була. Менә йитсен. Менә хәзер без Ашатмыйм әле. Менә монда салсак, сез каршы булмыйсызмы? Салабыз да. Зәмирә өйрәткәнчә. Менә шулай Һәм болай иттереп әйләндерәбез, әйме? Әйләндереп куябызмы? Әйе. Ярар, әйдәгез, сез шул эшне эшли торыгыз, әйме? Ә без бергәләшеп карыйк Җиләк апа Кычытканова киңәшләрен. Җиләк апага бик зур рәхмәтләребезне әйтәбез дә, уеныбызга керешәбез. Уенга керешкәнче карагыз әле нинди матур ризыклар әзерләделәр. Бик кызык килеп чыкты, бик оригиналь. Ләкин дөресме юкмы, без моны бераз гына соңрак беләбез. Ә хәзергә без бер уен әзерләп куйдык. Болай эшлибез. Хәзер Филүс чыгып торачак студиядән. Без сиңа Филүс турында бер якынча 10 сорау бирәбез. Син җавап бирәсең. Аннан соң керә Филүс. Һәм ул сорауларны без Филүскә бирәбез. Карыйбыз, туры киләме, туры килмиме? Бик яхшы. 19 ел эчендә э, бик яхшы белгәнсезме бер-берегезне, юкмы? Шул турыда булачак. Филүс, go away, please. Эльмира. Экранга карап, син әзерме? Әзер. Так. Беренче сорау ике сораудан торачак. Нинди ризыклар ул яратмый? Мәсәлән. Мин думала, син наоборот нинди ярата дип сорарсың. Әйдә, әйдә яратадан башлыйк. Бәлеш. Так. Тагын бер ни әйтә алам? Әйтә аласың? Юк, бәлеш калдырасың. Аш. Машлаштыр инде. Әй. Булды. Нәрсә яратмыйм менә аны. Ой. Менә син нәрсә пешермисең аны беркайчан да. Бәлкем теге Шул камыр белән булган пирожкидер, мирожкидер шунда. Ярата. Яратмый. Ну, бәлеш тә камыр белән бит ул. Но ул аның камырын ашамый. Эчен генә ашый. Ярар, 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 булды, булды, булды. Тамам. Аның яраткан төсе бармы берәр инде? Менә шул төсне ярата. Ак төс. Яшел. Кызыл. Зәңгәр дип уйлыйм. Так. Яраткан җыры менә бик яратып җырлый. Бәлкем җырламыйдыр ул, но ул ярата берәр җырны, бәлкем. Күп җырны ярата инде ул. Аеруча да. Соңгы вакытта шул теге җырны инде алайса. Ул татар эстрадасыннан булырга тиеш. Ничек тә белмим, белмим, юк. Халык җыры да булырга да мөмкин. Халык җыры да. Ул гомумән, Ну, э, бәлкем татарча, Стас Михайловның татарча. э, А. репертуарыннандыр, кем белә. Ул Бәлкем. Меладзены бик ярата. Аның Нинди бөтен җыры? җырларын. Мгм, Ярар, ярар. Меладзе булсын, ярар. Менә бит. Әллә нәрсә бирсең әле. Әйе. Э, җырчыларның хатыннарыннан сораштыра башлагач. Так, иртә белән нәрсә эчә? Кәһвәме, чәйме? Чәй. Синнән качырып тоткан акчасы бармы? Заначка. Юк. Юктыр дип уйлыйм. Ярар. Ә, яраткан спорт төре? Футбол, хоккей. Футболмы, хоккеймы? Хоккейны карарга ярата, футбол үзе уйный. Ә, үзе уйный, әйе. Еш әйтә торган сүзе бар шундый нәрсәгә. Япон тактасы яисә. Шулай. Яисә. Ну, нинди сүзе бар аны? Бик әйтергә ярата торган. Ачуланганда, ачуланмаганда. Нәрсәне еш кабатлый. Авыр сорау булды әле бу Әй, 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 ну, ну шулай да бармы берәр сүзе? Ә, әй- Әйдә болай итәбез. Э, Сиңа ничек э, матур дип эндәшә? Үзгәртәм. Менә. Сиңа ничек дә матурым, җимешем. Матурым. Шулай дийме? Әйе. Булды. Тән авырлыгы күпме? Э, 88. Ярар. Кешеләрдә нинди сыйфатларны ул ярата башка кешедә? Бер ике сыйфат. Юмор. Монысы әйе, ул. Кешелекле. Кешелеклелек. Булды җитә. Аның нәрсә ачуын чыгара менә. Өйдә бәлкем. Савыт-саба жуылмаган булса, менә минем ачуны чыгара савыт-саба жуылмаган булса. Юк, аныкы юк. Аныкы юк. Так что безнең өйдә э, ята анда савыт-сабалар. Әле ярты ел элек жуылмаган. Жуылган. Ашыктырганда аны. Ә, ашыктырганда яратмыйм. Филүс, поездың бит 15 минуттан. Менә хәзер. Билет кулда бит. Так. Әйдә, соңгы сорау менә мондый абстрактный. Кайчан? Нәрсә дип җавап бирер идең син? Бүген. Ярар, булды. Филүс! Кер! Я, Филүс! Бирдек сораулар, кызык фактлар белдек әле синең турында. Бик озак сөйләштегез. Әйе, без теге шыпырт кына сөйләштек, без әкрен генә сөйләштек шулай. Э, синең яраткан ризыгың? Менә монда ул нәрсә дип әйтергә? Ике әйбер инде анда. Әйдә. Берсе каклаган каз. Әйе. Берсе бәлеш. Ну, бәлеш туры килде, казы юк иде. Э, ярар. Ә нәрсә яратмыйсың? Нәрсә яратмыйм? Нәрсә яратмыйсың? Әйе, ризыклардан. Ризыклардан. Гомум булырга да мөмкин, шундый группа менә. Шундый бер группа бар. К хәрефенә башлана. Угу. К хәрефенә башлана. К. Карашмы? Әйе. Камыр ризыклары. Ну, ди, мәтә, ничек бәлешне Ә син бәлешне ничек ашыйсың? Эчен. Соң, Эльмира, нәрсәгә аңа камырын пешереп торырга соң? Соңга пешерми бит ул аны камырын. Камырын пешереп тормый бит. Әйе, ул бәлеш ярата, ләкин мин аны камырсыз пешерәм. Бә, яңа ризык. Бу бит Юк, ул бит анекдот. яратмыйм түгел, мин аны Калдыра, калдыра, әйе. Ашый, ашыйм мин аны. Камырын Эльмира ашап бара, яра. Улым, Теге улларым. бездә Башкортстанда не, шулай дип әйтәләр. Үзәкне көйдерә. Да. Әйе. Күршеләргә Саруны бирәсез камырын кайната. теге, камырын. Ит бәрәңгесен үзегез ашыйсыз. Әйе. Камырын күршеләр ашый. Яраткан төсе. Нә төс? Яраткан. Ак, яшел, кызыл, зәңгәр, кара. Ул үзе миңа әйтә, сиңа бөтен төстә килешә дип. Ләкин? Ләкин миңа менә Юк. Не, зәңгәр су. Дөрес. Булды. Молодец. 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 Яшел. Молодец. Яраткан җыры, бәлкем җырчысы. Татар эстрадасына түгел, гомумән алганда. Урыс, инглиз, дөнья, немец. Лучано Паваротти. Молодец, менә бик туры килде Меладзе белән. Шул шул инде, бер кеше инде ул. Лучано Паваротти, Меладзе бер кеше. Меладзе, Лучано Паваротти. Әй, әй, булды. Иртә белән нәрсә эчә, кәһвәме, чәйме? Чәй. Дөрес, монысы әйе. Монысы яхшы, монысы, монысы Меладзе кебек булмады. А, сорадым әйтәм, Хаймира карама, яме? Әйәм, синнән качырып тоткан акчасы бармы, заначкасы? Ул? Мәсәлә юк. Юк, конечно. Шо дип җавап Молодец. Молодец. Мин бар дип әйткән булсам, бетәдер башы. Беркайчан да әйтмәгез. Юк дияргез, әйе. Яраткан спорт төре. Ну, бит карарга яратам хоккей, уйнарга яратам футбол. Менә хатын сүзләрен белән әйтте менә. Сүзен сүзгә шулай дип әйтте. Ул нәрсә дип әйтте? Шулай диде. Хоккей карарга ярата, футбол уйнарга ярата. Футбол уйнарга яраткан мин үзем дә беләм бит инде. Кара каршы Потому что уйный белми ул ди. Юк, бик молодец, бик яхшы уйный. Футболны молодец. Так, еш әйтә торган сүзен дип әйткән идем, ул уйлап чыгара алмады. Син бар берәр шундый сүзең еш әйтә торган. Давай теге Ёшкин кот. Матрешкин. А шулай әйтәсеңме син? Юк, мин болай синекен Еш, еш, еш. Ул тапмады ул сүзне. Аннан соң мин әйтәм, ә сиңа әйтәм, ничек шундый ягымлы итеп, матур итеп теге эндәшә нинди сүзе бар? Матурым дими. Дөрес. Бигрәк баналь эндәшәсе дип уйлаган идем. Котеночек. Әй, әй, әй. Куяным. Дөрес, юк, юк, матур, матур, матур. Дөресен генә әйтергә кирәк. Дөресен әйтергә кирәк. Авырлыгы күпме синең? Минем. Синең. 88 ярым. Алла, хатын үлчәп тора икән сине. 88 ди. Алла, бу хәтле туры килсә туры килер. Үлчәп торасың. Кешеләрдә ни сыйфатларны яратасың син, син менә кешеләрдә? Ул икесен әйтте. Гаделлек. Ярар, булсын. Минус. Ага. Менә үзем кебек кешеләрне яратам. Менә ни ди, ни ди, ни ди. Кешелекле. Дөрес, һәм теге син әйткән ни. Ә тагын нәрсә бармы? Ә, һәм шаян. Әйе, ну юмор хисе менә, юмор хисе һәм кешелекле кешеләрне бик ярата ди. Әйе, сыйфатларны кешеләрдә хөрмәт итә. Так, нәрсә ачуын чыгара менә синең нәрсә ачуыңны чыгара синең? Гаиләдә дип әйтик әле менә. Бераз Эльмира белән дә бәйле ул. Ә ул все-таки Ул анда при чем? Ачуны чыгара. Белмим. Менә син кайдыр җыенасың. Мин җыенам. Каядыр. Нәрсә ачуыңны чыгарасың? Әгәр дә Эльмира сине үпмәсә. Әйе, дөрес. Ашыктырса. Ашыктырганны яратмый ди. Ул ярат, ул яратмый бит аны, мин түгел. Ул үзе бутаган ул. Ул ашыктырганны яратмый. Все булды. Соңгы сорау шундый абстрактный, мин аңа бирдем, ул ничек җавап бирде дип уйлыйсың, син дә шулай җавап биреп кара, әйме? Кайчан? Бүген. Идеаль гаилә бит бу, идеаль. Ул да шулай диде. Бүген. Так что көт бүген, яме? Бүген. Бүген диде. Пока. Бүген. Һәм инде бу конкурста әгәр дә җиңүче булса, Кукмара ручкасы да бүләк ителергә тиеш иде. Менә ул сезгә. Рәхмәт. Әйе. Рәхмәт. Булды бит. А, пакеты да бар әле, я пакетын да бирәм аннан соң. О, пакетка салып. Ә хәзер тикшерәбез. Җиңдегезме сез бүген, юкмы сез бүген? Урыннарны алышыгыз әле. Урыннарны алышыгыз. Так, хәзер күрсәтәм мин сезгә фотографиясын. Ә тегендә ат башы бер икән. Ну, ат башы ук түгел, конечно. Хәтта бер җире беләсезме, охшаган да икән. Тара-тара-там. Пиу! Бу драник кебек әйберме? Э, әйе, ә моның балыгы кайда беләсез? Эчендә. Эчендә. Ә кара, ә монысы туры килә бит, кара, шундый менә. кара. Э, формасы туры килә. Формасы туры килә. Менә, менә, менә аны кискәч. Ягъни эчендә менә шул ук балыклы, э, менә бу сырлы дип әйтик. Юк, Эчлек аның эчендә. Ягъни алганнар да. Эчендәге тышында. Әйе, эчендәге тышында. Килеп Сүзлек чыкты. кырыенда инде. Әйе. Ну, Теге тулаем Ник- алганда ник- туры килмәгән, конечно. Җәннәтләргә керерсең, эченә үк кермәсең дә кырыенда йөрерсең дигән. Һәм аны ашаганда тәме шул ук була. Э, мин шулай дип ышанасы килә. Бик ышанасы килә. Э, Филүс. Э, Самое главное, беләсең нәрсә? Ингредиентлары шул. Әйе, ингредиент. Безнең кемдер әйтә бит әле ингредиент дип. Ингредиент. Монда, наверное, пычак та кирәкме? Пычак та, юк, юк, кирәкми. Кирәкми. Бирегез әле, бирегез. Башта дөгедән башлыйк, дөгесе пешкән микән? Калсын син пешердең. Әйтмәгез инде. Так. Мин тулаем да ашап бетерер идем. Коллектив зур. Балык аз. Ашысы килеп китә. Безгә ашарга ярыймы, юкмы? Съемка төгәлләнгәч. Эльмира, молодец. Син молодец. Син дә молодец. Что өйләнгәнсең. Эльмирага өйләнгәнең өчен молодец. Иң дөрес эшләгән эшем бу дөньяда шул булды. Но тапшырыбызның генераль партнеры булган Кукмара металл заводыннан әлеге табаны отмадыгыз дисәм дә була. Әйме? Чөнки э, формасы туры килмәгән иде. Ну, яртылаш туры килгән инде ул менә. Ярты табаны биреп. Филүс, Ручкасы. әйдә болай. Син отмадың бу табаны бүген. Ләкин менә Эльмира. Я мин э, беренче тапкыр әйе, менә шулай иттереп әле. Әле күпме бит аны сөйләштек, ярты сәгать кил инде, кил дип әйе. Риза булып килгәне өчен э, гаилә эчендәге э, булган гомумән тормышны сөйләгән өчен, Филисны ачып биргән өчен икенде бөтенләй башка яктан менә. Жуган бит әле истә калды балаларым. Үзе. Сиңа шуның өчен безнең тапшыруыбыздан ТМТВ телеканалыннан һәм гомумән Филисның әле син бит аның ярдәмчесе дә, продюсеры да, генеральный продюсеры да, җырлар сөйләүчесе дә, хатыны да, иң мөһиме, иң мөһиме, иң мөһиме хатыны да, дусты да менә шуның өчен сиңа тапшырабыз бу табаны. Улларың бар. Аларны коймак белән сыйла. Филүс ашамый камыр ризыгын, яме? Ничек бирмисең инде, җәмәгать? Кем белә, ә кодалашып китсәк? Аннан соң искә төшер. Әһә! Теге вакытта шул табаны жәлләгән иде. Гомер буе әйтәчәкләр бит аннан соң. Юк, кода булып биреп куй. Кода булып китсә, искә төшерер. Мин үзем турында уйлый алмый, уйлый алмый каламмы соң инде? Әйе. Табаны бүләк итмәсәм, аннан соң ниләр белән тәбикмәкләр, ниләр белән мине сыйламас. Менә шуңа күрә сезнең гаиләгә рәхәтләнеп кулланыгыз. Дуслар, сез сезгә дә кирәк икән шундый табалар, казаннар, кастрюльләр. Алар барысы да бар Кукмараның интернет кибетендә бар беренчедән. Бәлкем сез Россиянең, Татарстанның төрле шәһәрләрендә, авылларындадыр. Заказ бирәсез, өегезгә китереп бирәләр. Хәзер интернет бөтен йортта да бар. Яисә инде чын татар икәнсез инде, тотып карап алмый, ну, шулай бит, тотып карамыйча ала алмый. Ышанмый да ул. Кукмарада бар фирменный кибетләре, бар аларның кибетләре шулай ук Казанда фирменный кибетләре әйтүем инде. Гомумән әлеге табалар күп җирләрдә сатыла. Казанда аның фирменный кибетләре Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга 11Б Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында, Мусин урамы 23Б һәм Ленинградский урамы 27 бу бәхетле кибетенең беренче катында. Менә шундый табалар, кәстрүлләр төрле-төрле диаметрда кыздырыр өчен, тавык ите өчен, үрдәк өчен аерым, каз өчен аерым анда бөтен нәрсә өчен. Менә ат дидең, ат өчен дә аерым. Ат башы хәтле сыя торган казаннары да бар, бөтенесе дә бар. Килегез, алыгыз, кулланыгыз. Менә шулай. Рәхмәт, яме безнең Кукмараларга. Тарап-тарап-пам. Сезгә дә рәхмәт. Я, булды. Тапшыру тәмам менә. Теләкләрегез булса, сөйләгез. Сөйләгез. Булат, Сайрагыз. Синең үзеңә бик зур рәхмәт. Шушы тапшыруны ничәмә еллар алып барасың. 10 елга якын инде. Һәм гел кызыклы итеп алып барасың. Үзем белән үзем. Синең белән гел рәхәт. Рәхәт. Инде шушы тапшыруны караган, кызыксынып барган тамашачыларга барысына да рәхмәт тә сәлам. Һәм инде хатыныма рәхмәт. Бүген беренче тапкыр менә шундый риза булды. Тапшыруга килгәне өчен, шушы ризыкны ул пешергән өчен рәхмәт. Һәм инде Алла бирсә, концертларыбызда очрашырга насыйп итсен. Амин. Булат әйтмешли, күкләребез аяз. Тормышларыбыз тыныч булсын. Дуслар, инде э, Филүс белән без очрашабыз әле 17 декабрь Татар җыры фестивалендә Алла бирсә. Казан Э, Экспода. Казан Экспода да кышты килегез, яме килегез, тамаша кылыгыз. Сезгә әлбәттә, иң беренче чиратта гаилә бәхете, яме. Иҗат, иҗат белән әйе, матур яшәгез, матур гомер кичерегез, улларыгызны тигезлектә үстерегез һәм әлбәттә матур җырлар белән дә, иҗат белән дә безне шулай шатландырып, сөендереп торыгыз. Амин. Амин. Дуслар, э, саубуллашабыз. Тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшне һәр атна саен ТМТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Ашларыгыз тәмле булсын. Сау булыгыз.